20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш, хәзер булачак темалар турында. Алар яшь буынны тәрбияләүгә зур өлеш кертә. Бәйрәм көнендә барыгызга да саулык, сәламәтлек, иминлек, иҗади уңышлар телим. Бүген Казанда халыкара укытучылар көне уңаеннан мөгаллимнәрне хөрмәтләделәр. Тантанадан Рүзәл Шарипов репортажы. Ягу сезоны башланырга да өлгермәде, түләүләр инде килгән. Ел саен шулай кабатлайга инде. Бирәләр ай ахырында түлибез, ай өчен заполнились инде. Сентябрь айында булмаган җылылык өчен түләргә мәҗбүр Казан халкының моңзарын Инзилә Хөсәйнова да тыңлады. Төне буе өреп чыгалар, балаларга ташланалар. Югыйсә барысында да чип бар. Чип куеп җибәрсәләр дә этләр аңардан бит инде алар юашланмый. Әлбәттә, сугба этләр шәһәр читендәге микрорайонда яшәүчеләрнең тынычлыгын алган. Чип куеп кына урам этләренең усаллыгыннан кутылып буламы? Әдилә Закирова ачыклады. Без Казан белән горурланабыз. Бүген Владимир Путин Үзбәкстан президенты Шәүкәт Мирзиёев белән очрашуда шулай дип белдерде. Шәүкәт Мирзиёев кич Татарстанга эш сәфәре тәмамлануга Мәскәүгә очты. Бүген ул Россия җитәкчелеге белән очраша. Көннең беренче ортасында Михаил Мишустин, аннары Владимир Путин белән күреште. Россия президенты аннан Татарстанда Россия-Үзбәкстан форумында күргәннәре белән уртаклашуын сорады. Я знаю, что вы побывали сейчас в Казани. Мы гордимся Казанью, гордимся, как развивается этот замечательный город. Надеюсь, вы поделитесь тоже своими впечатлениями от этого. Я знаю, что это была не просто ознакомительная, но и деловая поездка, деловая часть вашего визита. Татарстан может многое предложить. Шәүкәт Мирзиёевның Россиягә сәфәре кичә Татарстаннан башланды. Аның безгә беренче килүе иде. Кичә ул Казан Экспода Рөстәм Миңнеханов белән республиканың сәнәгать үсеше күргәзмәсен карады, хезмәттәшлек форумына нәтиҗә ясады. Казан Кремлендә Кул Шәриф мәчете белән Благовещение соборында булды. Эш сәфәре Рөстәм Миңнеханов резиденциясендәге очрашу белән тәмамланды. Впервые у нас все 14 регионов. Беренче тапкыр республиканың барлык 14 төбәге хакиме, ягъни өлкәләрнең җитәкчеләре форумда катнашты. Кичә комиссияләрнең рәисләре хисап тотты. Нәтиҗәсе бик җитди. Мин канәгать. Төбәкара хезмәттәшлек буенча минем коллегаларымның планнары зурдан, ышаныч баглыйлар. Настрой наших коллег региональных сотрудничества очень серьезный, и она имеет серьезную перспективу. Бүген Казанда халыкара укытучылар көненә багышланган тантана узды. Республиканың иң алдынгы һәм хезмәтләрендә югары казанышларга ирешкән мөгаллимнәрне Илһам Шакиров исемендәге концертлар залына чакырдылар. Аларны Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов белән дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев котлады. Бүгенге көндә балаларга бездә 77 мең укытучы белем бирә. Яшь буынның илебез ватанпәрвәрләренең киләчәге сезнең фидакар хезмәтегезгә бәйле дип мөрәҗәгать итте аларга Рөстәм Миңнеханов. Тантанадан Рүзәл Шәрипов. Бүген Казан Экспода җылы мөхит хөкем сөрәм. Залда күңел җылысын балаларга тапшыручылар җыелган. Яшь һәм ветеран укытучылар да, директор һәм тәрбиячеләр дә бар. Рәхмәт сүзләрен Рөстәм Миңнеханов җиткерә. Бүгенге бәйрәм көнендә барыгызга да саулык, сәламәтлек, иминлек, иҗади уңышлар телим. Балаларга бирелгән күңел җылы укучыларның тирән ихтирамы һәм зур уңышлары булып әйләнеп кайтсын. Рөстәм Миңнеханов илдә яшь мөгаллимнәрнең саны артуын әйтә. Күбесе федераль бәйгеләрдән җиңеп кайта. Бүген алдынгыларга дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Алина Шәгәрәева Татарстанның атказанган укытучысы исеменә лаек булды. Ул 15 ел туган телдә белем бирә. Быел иң яхшы туган тел укытучысы Россия конкурсында җиңеп, илнең 5 иң алдынгы мөгаллиме исемлегенә кергән. Укытучы һөнәренең абруен күтәрү, яшь белгечләрне җәлеп итү өчен күп эшләр башкарылды. Һәм безнең һөнәребезгә булган шундый игътибар һәм ихтирам өчен сезгә
олы рәхмәтебезне белдерәбез. Татарстан илдә олимпиадаларда иң күп җиңүче һәм призерлар әзерләүче 3нче төбәк булып санала. Укытучыларга төрле ярдәм чаралары каралган. Пособие һәм грантлар бирелә. Республика рәисе ярдәме белән мөгаллим һәм остаз елында безнең яңа укытучы дигән грантны яңадан тапшыра башлыйлар. 200 мөгаллим ай сайын 10 мең сум акча алачак. Сау булыгыз, рәхәтле булыгыз, күңелегез тыныч булсын, матур итеп яшәгез, эшләгез, балаларны укытырга һәм алга таба тәрбияле, акыллы республикабызның патриоты булган, илебезне яратучы балалар үстерергә һәм аларны алга таба күтәрергә насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Татарстанда 77 мең мөгаллим белем бирә, шуның яртысы мәктәпләрдә, 21 меңе бакчаларда эшли, 7 мең белгеч өстәмә белем бирә, 11 меңе училище һәм вузларда хезмәт куя. Аларның эш шартларын яхшырту һәм мәгарифне үстерү максатыннан республикада яңа мәктәп һәм балалар бакчалары төзелә, искеләрен ремонтлыйлар, укытучыларга ноутбуклар тапшыралар. Рүзәл Шарипов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Әлеге тантана залында бүген Арман Костанян да бар иде. Ул Мәскәүдә узган ел укытучысы конкурсыннан бүген иртән кайтты. Иннополис мәктәбендә математика укытучысы Арман илдәге иң яхшы 5 укытучының берсе булып танылды. Шушы ук шәһәрдә башлангыч сыйныфларга белем бирүче Юлия Тихонова беренче укытучы конкурсында алдынгылар сафына чыга. Мөгаллимнәрнең казанышлары һәм аларның бу уңышка ничек ирешүе турында Илдар Сафиуллин. Казанның Габдулла Тукай исемендәге һава аланында бүген иртәдән үк бәйрәм мөхите. Монда Россия күләмендә җиңү яулаган мөгаллимнәребезне каршы алалар. Нәкъ менә Тукайча әйтеп әйтсәк, хезмәт агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш. Мәгъриф тармагындагы нәкъ менә шундый җимешләрне каршы алабыз да инде. Математика укытучысы Арман Костанян үзен каршылаучылар янына кош тоткандай шатланып кына түгел, чын мәгънәсендә бәллүр кош суны тотып килеп чыкты. Аның Мәскәүдә узган ел укытучысы 2023 конкурсыннан җиңү яулап кайтуы. Ул илдәге иң яхшы 5 укытучысының берсе булып танылды. Башлангыч сыйныфларда белем бирүче Юлия Тихонова да Россия башкаласында узган беренче укытучы конкурсында алдынгылар рәтенә чыкты. Зур казанышка ирешкән мөгаллимнәрне җитәкчеләре, хезмәттәшләр Татарстанның мәгъриф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин каршылый. Зур сөйнештән Арман Костанян беренче мәртәбә татарча интервью да бирде. Мин бик шатланам. Бу конкурсны миңа бик ошады, җиңеп кайттым. Бу минем өчен бик кадерле бүләк. Замечательный человек, его любят дети, его любят учителя. Ул бик яхшы кеше, аны укытучылар да, укучылар да хөрмәт итә. Дәресләрне мавыктыргыч итеп үткәрә белә. Үз эшенең остасы. Арман Костанян Иннополис лицейында эшли, мөгаллимлек стажы 6 ел. Быел илкүләм конкурста катнашырга уйлаган, җитди әзерлек йокысыз төннәрнең нәтиҗәсе булды ди. Конкурста катнашырга илнең төрле төбәкләреннән 905 кеше теләк белдергән. Шуларның 90-ы шул исәптән Татарстан укытучысы сайлап алынган. Игры создаются, уроки удаются, и знания у детей в голове остаются. Геймификация, как отражение прогресса, эффективно в образовательном процессе. Конкурска видеоролик әзерләү, таныш булмаган балалар белән уртак тел табу, мастер-класс үткәрү һәм ачык дәрес бирү һәм дулкынлануны җиңү. Арман Артур улы бу сынауларның һәммәсендә уңышлы узып, Россиянең иң яхшы 5 укытучысы исемлегенә керде. Ир-атларга укытучы булып эшләү кыенрак ди монда килүчеләр. Шулай да сынатмауларын әйтәләр. Ир кешеләрне аларга авыррак, хатын-кыз коллективында эшләргә авыррак, Ну кадерле, бик кадерле. Алар менә кичә концертта да безнең мәктәптә теге алардан поздравления аларга приятнее. Рәхәтрәк, бик рәхәт. Иннополис мәктәбе укытучысы Юлия Тихонованың да сөенече эшенә сыймый. Ул башлангыч сыйныф мөгаллимнәре арасында узган беренче бәйгедә уңышка иреште. Россиядәге 7 иң яхшы башлангыч сыйныф укытучыларының берсе булып танылды. Участие в них, потому что это всегда какой-то новый опыт. Бу конкурс минем өчен сынау гына түгел, зур тәҗрибә дә булды. Оста укытучылар белән таныштык. Мин мондай очрашудан көч-куәт туплап һәм илһамланып кайттым. Бу миңа алдагы елларда нәтиҗәле эшләргә ярдәм итәчәк. Әгәр дә укытучы тырышмаса, әгәр дә аның үз алдында максат куймаса һәм шул максатка ирешү юлларын ачык итеп аңлый белмәсә, бу уңышлар булмас иде. Менә 20 сентябрьнең ахырыннан бирле башлап инде без менә шушы аэропортта үзебезнең укытучыларыбызны каршылыйбыз. Ул безнең татар теле укытучысы, ул безнең тәрбияче. Укытучылар җиңү юлыдан бигрәк тәҗрибә туплауга куына. Мондый зур казанышлар мөгаллим һөнәренең абруен арттыруга зур этәргеч ясый. Илдар Сафиуллин, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.
Qozanның Adımlar күп телдә белем бирү мәктәбендә укытучыларны һөнәри бәйрәм белән Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев котлады. Мөгаллим баланы шәхес буларак формалаштыручы улы зат. Хезмәтегез җаваплы һәм катлаулы диде ул үз чыгышында. Авыр эшләрендә уңышлар теләде. Очрашуда Адымнар мәктәбе директоры, Дәүләт Советы депутаты Айдар Шәмсетдиновның мәгариф системасына керткән өлешен билгеләп үттеләр. Күп телдә белем бирү алымын тормышка ашырганнары өчен укытучыларга сертификат тапшырылды, аннары бергәләп концерт карадылар. Bir нәрсәгә дә карамастан, бездә кеше ясыйсыз. Мин башымны бик зур рәхмәт итәм бу бәйрәм белән барыгызга. Фатирларына жылы бирелмәгән әтүләве инде килгән. Казандагы кайбер йортларда яшәүчеләрнең сентябрь айы счет фактураларында җыллык өчен 4000 сумга якын акча исәпләнгән. Әлеге проблема белән редакциягә Киров районының Столяров һәм Музыкальный урамнарында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Нигә шундый хәл килеп чыккан? Кайчанга кадәр халыктан җылы бирелмәгән айлар өчен акча алачаклар? Моны Инзилә Хусайнова белеп кайтты. Ягу сезоны әле бүгеннән генә башланса да, кайберәүләр инде сентябрьдәге бирелмәгән җылылык өчен түләргә мәҗбүр. Казан халкы безгә шундый мөгзар белән мөрәҗәгать итте. Берәүләр түләү кәгазьләрен күргәннән соң күзләр маңгайга менде дисә, икенчеләре исә бу инде ел саен кабатлана торган хәл дип чаңсуга. За сентябрь месяц отопление статья 3871 у меня. Казанның Столяров урамындагы 6-нчы йортта яшәүче Нина Скрябина җылылык өчен 4000 сумга якын түләргә тиешлеген белгәч, шок хәлендә калган. Йортлары 1957 елда төзелгән. Быел капиталь ремонт ясаганнар. Фатирлар саны аз булганга күрә йортка җылылык счетчигы куймадылар дип биредә яшәүчеләр. Шуңа норматив буенча түлиләр. Фактически оплачиваем неоказанную услугу. Уйлап карасаң, без күрсәтелмәгән хезмәт өчен акча түлибез булып чыга. Сентябрь буе өйдә салкынча булды. Балам авырды, җылылык бирмәделәр. Ләкин акчасын таләп итә беләләр. Безнең өчен бу бик зур сумма. Күршеләре дә шулай дип зарлана. Ел сайын шулай кабатлайна инде. Бирәләр ай ахырында түлибез, ай өчен за полный месяц түлибез инде. 3514 рублей 65 копеек, а батареи холодные. Музыкальная урамындагы 6-нчы йортта да шул ук хәл. Фатирларда әле җылылык юк, түләүләр шактый күләмдә килгән. Я предлагаю поставить хотя бы счетчик. Безгә счетчик куйсыннар иде. Ул очракта мондый хәл килеп чыкмас иде. Азрак түләр идек дип уйлыйм. Ай саен бер үк төрле сумманы биреп барабыз, ә кайбер айларда җылыны киметеп тә торалар бит. Безнең аны кулланган кадәр генә түлисе килә. Ни өчен шулай килеп чыккан? Проблеманы хәл итү юллары бармы яки халыкка моның белән ризалашырга кирәкме? Бу сорауларны без шәһәрнең торак коммуналь хуҗалыгы комитетына юлладык. Анда безгә язмача җавап кайтардылар. Җылылык өчен түләүләр исәпләү җайланмалары булмаган йортларда яшәүчеләргә генә киләм. Аларга ягу сезоны өчен тиешле сумма үзгәчә исәпләнә. Гомуми сумманы 8 айга бүләбез. Шуңа да сентябрьдән апрельгә кадәр түлиләр. Тик ни өчен бу йортларга исәпләү җайланмаларын куеп проблеманы хәл итмиләр? Әлеге сорауны торак коммуналь хуҗалыгы өлкәсе белгечләренә бирдек. Дом, который потребляет по нормативу и не имеет технической возможности. Әлеге йортларда счетчиклар урнаштыру өчен техник мөмкинлекләр юк. Гадәттә бу иске үйләр яки элек тулай торак буларак кулланылган биналар. Кешеләргә бу хәл белән килешергә генә кала. Идарәче оешмаларга мөрәҗәгать итеп, хакчыларның нинди хезмәт өчен түләнүен ачыкларга була. Хәзер Казанда счетчик куелмаган 450ләп йорт бар. Нигездә бу үйләрдә фатирлар саны күп түгел. Аларда яшәүчеләр җылы өчен 2012 елда расланган нормативлар буенча түләргә тиеш. Инзилә Хусайнова, Романов, Яңа гасыр каналы. Әлмәтнең РТС микрорайонындагы халык сугбаятлардан куркып яши, айруча балалары сәламәтлеге өчен борчылалар. Урам этләре нигездә аларга ташлана. Бу җәйдә эт тешләгән бер малай авыр тән җәрәхәтләре белән хастаханәгә эләккән. Микрорайондагы этләрне алып китеп, чип куеп һәм вакцина ясап, кире үз урыннарына китергәннәр, әмма бу халыкны тынычландырмаган. Кешеләр кайчан урамга курыкмыйча чыга алачагын Әдилә Закирова ачыкларга тырышты. Бер сөрсе менә бөтен сөрә көчкә киттеләр. Аңа тинде ашаталар бит әле. Әлмәт читендәге РТС микрорайоны бу үзәк урамдагы йортларның ишек алдына көтүләре белән сугбай этләр ияләшкән. Биредә яшәүчеләр алар монда көн саен 8-әрләп килеп йөри диләр. Мондагы халык балаларын урамга чыгарырга курка. Этләр нигездә велосипед һәм самокатта йөрүчеләргә ташлана. Бу җәйдә алар берничә баланы талаган. Бер малайны хастаханәгә салалар. Этләр аны бер сааттан бер саалдан ябышты ахырсы. Анда күбәйде этләр. Biz аны күрмәйбез. Аннан соң иптәшләре килде. Аннан алар кояда киттеләр шулай кытаба. 7-8дә була кояндыр тияктан да килә диләр инде шунда белмим инде. 5 яшьлек малайның кимерә. Акыры без җылый бер кеше караучы юк.
машиналар артына кергәндә мәйтәм ник алай торасың. Менә шу балаларга да тияләр алар. Күптән былтырдан бирле уже менә шушы хәл. Ничә тапкыр жаловаться иттек инде. Сукбаетлер РТС микрорайонына 2 ел элек ияләшкән биредә алар үзен иркен хис итә, чүплекләрдә казыналар. Йокларга да бирмиләр. Төне буе йөреп чыгалар, җәй көннәре бигрәк. Чип куеп җибәрсәләр дә этләр аңардан бит инде алар юашланмый. Шулай ук калалар, чип бит ул нәрсәгә генә. Кемдер үзенең һәм балаларының сәламәтлеге өчен кайгырганда микрорайонда хуҗасыз этләрне яклаучылары да бар, аларны ашата да башлаганнар. Подкармливаю, собаки очень добрые. Не кусается. Мин аларны ашатам, карап торам. Беркемгә дә тими бу этләр. Һәрберсендә чип бар, прививкалар ясалган. Алар арасында бер ак эт бар. Менә ул гына кумачаулый безгә. Төнне йокларга бирми. Калганнары тәртипле һәм акыллы. Они все добрые. Не кусают никого, не гавкают. РТСта яшәүчеләр 1 ел элек бу проблеманы хәл итүне сорап район хакимиятенә мөрәҗәгать иткән була. Үсеш департаменты хезмәткәрләре Сукбай этләрнең барысында тотып алып, чип куялар, котыру авыруыннан вакцина ясыйлар. Аннары хайваннарны кабат РТС микрорайонына илтәләр. Согласно 498 федерального закона. 408 федераль законга нигезләнеп, без бер тапкыр тотып алынган этләргә бүтән тия алмыйбыз. Аларга чип куелган, прививка ясалган бит инде. Безнең шәһәрдә хуҗасыз хайваннар өчен приют юк. Шуңа күрә аларны кире шул урынга илтеп куярга мәҗбүрбез. 3 ел элек Әлмәттәге Сукбай этләрне вакцина ясалганнан соң җентекләбрәк тикшерәләр иде. Махсус приют волонтерлары аларны берничә көн дәвамында күзәтте. Чөнки вакцинаның эт организмына йогынтысы төрлечә булырга мөмкин. Һәм волонтерлар аларның агрессив түгеллегенә инангач кына этләрне иреккә җибәргән. Хәзер исә этләргә вакцина ясалганнан соң аларны шул ук көнне кире кайтарып куялар. Киләсе елда Әлмәттә 200-гә якын Сукбай этне сыйдыра алырлык приют төзергә ниятлиләр. Проектын әзерләп Казанга җибәргәннәр инде. Приют төзер өчен район бюджеты акчасы гына җитми дип белдерделәр үсеш департаментында. Өстәмә финанслар бүлеп бирелгәнче Сукбай этләренең барысы да иректә, кешеләрне куркытып яшәячәк. Әлмәттә Нәдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанның иске Татар зиратында күптән түгел табылган кабер ташы калдыклары танылганы бай Ибрахим Юнусовныкы булып чыккан. Мондый тарихи истәлекләрне саклауның нинди юлын тәкъдим итүләре турында Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Әлмәттә федераль дәрәҗәдәге триатлон үзәге төзеләчәк. Аның проекты турында бүген Рөстәм Миннеханов Россиянең триатлон федерациясе президенты Ксения Шойгу белән фикер алышты. Ул Казанга килгән иде. Шулай ук физик тәрбия спорты киң җәелдерү, Татарстанда триатлон буенча төрле ярышлар оештыру хакында да сүз барды. Әлегә спорт төры 3 өлештән: йөзү, велосипедта узышу һәм йөгерештән тора. Олимпия уеннары программасына кертелгән. Республикада аның белән 2000-нән артык кеше шөгыльләнә. Рөстәм Миннеханов Мегафонның генераль директоры Хачатур Памбухчан белән очрашты. Быел мобиль элемтә операторының эшли башлауына 30 ел. Республика рәисе бу вакыт içində компания эчке базарда алдынгылар рәтенә керде дип белдерде. Хәзер әлеге оператор хезмәтеннән 2 миллионлап Татарстанлы файдалана. Рөстәм Миннеханов әйткәнчә, Мегафон универсиаданы WorldSkills чемпионатын Казан форумын уздырганда ярдәм итте. Шулай ук әлеге компания 2024 елда узачак киләчәк уеннарында спонсор буларак катнаша. Хачатур Памбухчан Татарстан белән хезмәттәшлекне җәелдергә теләвен әйтте. Соңгы 4 елда компания безнең республикага 1 миллиард сумнан артык инвестиция керткән. Очрашу барышында киләсе елларга хезмәттәшлекнең яңа юнәлешләре дә билгеләнде. Особенно расширение контактов, работы с университетами находят. Есть определенные наши предложения. Есть интересные проекты в связи цифровой туризм, по экологии тоже. Казанда ел инженеры конкурсына 20 октябрьгә кадәр гаризалар кабул итәләр. Аның максаты тәҗрибә уртаклашу һәм яшь белгечләрне әлеге юнәлештә эшләргә өйрәтү. Катнашучылар 12 номинациядә белемен күрсәтәчәк: машина төзелеше, нефть химиясе, энергетика һәм башка өлкәләр. Узган ел 270 инженер үзен сынап караган, быел алар 300-дән артыр дип көтәләр. Катнашучыларны 3 категориягә бүлгәннәр: студентлар, 35 яшькәчә эшләүче инженерлар һәм 35-тән өлкәннәр. Гаризаларны инженер года rt.rf сайтына кирип калдырга була. Җиңүчеләргә төп бүләк Сколковода стажировка үтү мөмкинлеге. Яңа белемнәр тупладым, яңа инженерлар белән таныштым. Киләсе атнада без Сколковода укый башлыйбыз. Беренче атнада онлайн Казанда булып, өйдә булып, икенче атнада Мәскәүдә. Безнең максатыбыз яшьләрне һәм олы специалистларны бергә җыю,
тәҗрибә туплау. Катнашучыларның 30% районнардан килә. Хәзер тапшыруның без бергә дип аталган махсус сәхифәсе, онда без СВО зонасында эшләүче журналистларның репортажлары турында сөйлибез. Донбасста яшәүче халыкка нинди сынаулар белән очрашырга туры килүен дә күрсәтәбез. Украина кораллы көчләре Белгород өлкәсенең Шебекино шәһәрендәге базарны утка тота. 3 кешегә зыян килә. Бу хакта беренче канал корреспонденты хәбәр итте. Тагын 2 кеше Никольск авылына атканнан соң яраланган. Анда монастырьны утка тоталар. Бу кадрлардан күренгәнчә, бинаның дивары тишкәләнә беткән, түбәсе җимерелгән. Махсус хәрби операция зонасында Донбасс халкын яклау өчен көрәш дәвам итә, чөнки без үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Донбасс халкына ярдәм итәргә теләүчеләр контракт буенча хезмәткә языла ала, килешү 1 елга һәм аннан да күбрәк вакытка төзелә. Контракт нигезендә хезмәт итүчеләргә гаиләләрне акчалата түләү каралган. Туру урыны буенча хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Экранда күрсәтелгән бердәм телефон номерына шалтыратып һәм Герои Татарстаны дигән сайттан да мәгълүмат алып була. Тапшырубызны дәвам итәбез. Бүген 3-нче Качалов театры фестивале ачылды. Анда илнең әйдә баручы коллективларның иң яхшы спектакльләре тәкъдим ителгән. Бүген Мәскәүнең Мастерская Петра Фоменко театрының Король Лир әсәрен карадылар. Тамашачылар арасында хатыны Луиза ханым белән Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә бар иде. Спектакльдән соң артистларга рәхмәт йөзеннән парламент рәисе исеменнән чәчәк тапшырылды. Качалов театры фестивале исә 26 октябрьгә кадәр барачак. Республикада өлкәннәр 10 көнлеге бара. Лаеклы ялда да тормышын кызыклы көннәрен мавыктыргыч итеп үткәрүче киләсе репортаж героебыз Фәүзия Бакирова Азнакайда гомер итә. Бер көнем икенчесен кабатламасын дигән шигар белән яши ул. Әлеге ханым озак еллар районның социаль яклау тармагында эшләгән, пенсиягә чыкканына 10 ел булса да, әле дә өлкәннәргә һәм ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә терәк булып яши. Аның 64 яшендә дә көр күңелле, нык рухлы һәм актив булып калу серләрен Әдилә Закирова белеп кайтты. Менә карагыз әле безнең каршыбызда опята килеп чыкты менә. Менә тагын опята. Менә шулай матур итеп аккуратно кисеп алабыз да инде. 10 елдан артык лаеклы ялда булса да, өйдә генә утырган көне юк аның. Фәүзия апа урманга сихәт алыр өчен көн дә килә. Ой, урманга барып кайтсаң бер күңел, җан ял итә бит инде. Шундый рәхәт булып кала. Менә чын күңелдән ял итәсең. Тукты чәчәкләрен дә карточкага төшереп алам, аннан кайткач любоваться итеп сакланып ятам. Булды, гөмбәдә җыйдык. Хәзер кайтабыз. Аның машина йөртә башлаганына 30 ел булган. Юлда җилдерергә яратам ди. Автомобиленә утырып барганда моны без дә сиздек. Тормышта да юлдагы кебек Фәүзия апа җитез, кыю, бер кашан югалып калмый. Шук булуы авыр хәлләрдән җиңел генә чыгарга ярдәм итә. Кызурак йөрим. Мен үземә инде кызу йөрим сыман түгел, үз темпым белән йөрим сыман тоела. Но менә сеңлем минем белән кайтканда апа тиз кайтасың, кызу кайтасың. Әкренрәк кайта әле дип мине ул тыеп кайта. Бу Фәүзия апаның Яңа юл авылындагы йортым. Аның ишек алды ерактан ук күренеп тора. Ул көзендә шау чәчәктә, хәтта виноград та үсә. Менә бу гөл савытларында Фәүзия апа үзе үргән. Солдатта йөреп кайтты, хәзер эшкә урнаштı. Фәүзия Бакирова ире Әсхәт абый белән 2 бала тәрбияләп үстергән. Хәзер инде 7 оныклары бар. Җәйге ялның 3 аенда әби бабасында үткәрәләр. Алар өчен Фәүзия апа ягымлы һәм кайгыртучан әби. Менә димәк бит инде пенсиягә чыккач өйдә генә күңелсезләнеп, муксуланып утыру дигәнсез түгел бит. Юк. Алайда менә хәзер пенсия яшем җитә бит инде эшләгән чактаймы. Мен пенсиягә киткәч мен өйдә мен итем, нәрсә эшләп ятырмын икән? Менә шулай дип уйлаганымны искә төшерәм дә, көннең ничек үткәнен сизми дә калам икән. Азнакайда Фәүзия апаны тәҗрибәле һәм ышанычлы җитәкче буларак беләләр. Ул 30 елдан артык районның социаль яклау хезмәте җитәкчесе урынбасары булып эшләгән. Аның карамагында ялгыз һәм ярдәмгә мохтаҗ 20дән артык әби була. Алар өчен 2007 елда Фәүзия Бакирова башлангычы белән Замандаш клубы оештырганнар. Бик актив, bütün чараларны оештырып йөрүче, бик кеше белән әйбәт мөгамәләдә эшләүче, бик яхшы дус, бик яхшы специалист. Үзе лаеклы ялда булса да, башка өлкәннәрнең хәлен белеп тора, йога белән шөгыльләнә, җәмәгать эшендә бик актив. Әлеге тынгы белмәс хатын-кызның бер көне икенчесен кабатламый. Минем иртәге көнем бүгеннән дә кызыграк булачак. Фәүзия апа шундый шигар белән яши. Азнакай районыннан Әдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.
Тапшырубыз сохырында кыргый хайваннар шуклыгы турында кар барсының балалары үзләрен күзәтеп туру өчен куелган фото җайланманы аткан. Бу кадрлар Алтайдагы Сайлюгемская тыюлыгында төшерелә. Алардан күренгәнчә кар барсының баласы җиргә куелган җайламаны башта исни, аннары уйный башлый һәм җирдә тәгәрәтә. Исегезгә төшерәбез, кар барсы безнең республиканың символы. Рөстәм Миннеханов аларны саклап калу һәм урыш итү мөһимлеген берничә тапкыр искәртте. Бүгенге шундый хәбәрләр иде, барыгызга да уңышлар телибез. Исән сау булыгыз. Магия буятий в Казанском цирке. Этно-шоу «Легенды Байкал». Почувствуй дух кочевого народа. Установите новый тип общения с первого запуска. Хавейл Джолион в Хавейл Кан Авто от 1 миллиона 949 тысяч рублей. Кан Авто – официальный дилер автомобилей Хавейл в Казани. Ришат Фазли Ахмедов үзенең күңелгә үтеп кирерлек җырлары белән яңа концерт программасын тәкъдим итә. 1 ноябрь булып бистәсе, 2 Мамадыш, 3 Сарман, 6 Түбән Кама, 7 Менделеевск, 8 Актаныш, 9 Зәй, 13 Алабуга, 14 Әлмәт, 16 ноябрь Баулы. Билетлар шәһәр һәм район кассаларында. Только в Казани и только с 6 по 15 октября. Настоящие монгольские изделия из верблюжьей шерсти и яка. Парковка перед ТЦ Эссен. Улица Кулгали, 9А. Даже игрушки понимают, что важно для безопасности вашего ребенка. Ребенок в машине должен быть в автокресле. 11-й ежегодный открытый республиканский телевизионный фестиваль творчества работающей молодежи «Наше время. Безнен Заман». Зональные туры пройдут в городах. Набережные Челны с 6 по 7 октября. Альметьевск с 13 по 14 октября. Казань с 20 по 21 октября. Гала-концерт 20 ноября 2023 года. Фестиваль «Наше время» Безнен Заман ждет тебя. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Татарстанда һава торышы салкын атмосфера фронты тәэсирендә үзгәрә. Температура төшә, республиканың барлык районнарында яңгырлар фаразлана. Тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Бары тик октябрь азагына кадәр Даниил Мастердан үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ташлама белән заказ бирегез. Яңа сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматлары буенча киләсе тәүлектә Арча, Байлар Сабасы һәм Кукмарада болытлы, урыны белән яңгыр. Көндез температура 10-11, төнлә 4-5 градус жылы. Опас, Кама тамагы һәм Кайбышта шулай ук болытлы. Көндез +9-10, төнлә +5 градус. Явым-төшем фаразлана. Чистай, Чирмешән һәм Аксубайда жылырак. Көндез 11-12, әмма төнлә шулай ук салкын, 4-5 градус кына. Болытлы һәм яңгырлы булачак. Түбән Кама, Әгерҗе, Сарманда да яңгырлы һәм болытлы. Көндез 11-12, төнлә 5 градуска кадәр жылы. Әлмәт, Баулы һәм Лениногорскида болытлы һәм яңгырлы. Көндез һава 11-12 градуска кадәр жылына, төнлә температура 4-5 градус жылы булачак. Республикабызның туристик шәһәрләрендә дә һава торышы әллә ни аерылып тормаячак. Зиядә салкын, болытлы һәм яңгырлы була. Көндез 9 градус, төнлә 5 градус. Болгарда шулай ук явым-төшем фаразлана. Көндез 10 градуска кадәр, төнлә 5 градуска кадәр. Алабугада көндез һава 12 градуска кадәр жылыначак. Төнлә 5 градус жылы була, монда да яңгырлар көтелә. Татарстан башкаласында киләсе тәүлек дәвамында явым-төшем көтелә. Болытлы булачак. Көндез температура 10 градус, төнлә 6 градус тәшкил итә.
Атмосфера басымы нормадан түбәнрәк. Төркемеш бағанасының 743 мм. Жил көнбатыштан, дымылық 71%. Жернең магнит қыры тыныш. Әлеге менә шулар, сәламәт булыгыз. Мин сезнең белән сау булашам.